Тотар радиосы һәм такси барабыз 22 март таксистлар көне уңайыннан тәкъдим итә. Тотар такси паркы. Тотар радиосын тыңлайсызмы машинада? Тыңлайбыз һәр вакыт. Кемнәрне яратасыз? Бигрәк тә ирем фанат. Фанат? Ага. Әнә ирегез шалтырата ахырсы, Утырдыңмы? Тотар радиосы килдеме? Алдамадылармы? Әлбәттә юк. Кайга кайтасың диятасың? Юк, хәзер ирем кайта суттан. Аннары китәбез, без ремонт ясыйбыз. Фатирга. Фатир алдык. Кая? ЖК Светлый, Куюки. ЖК. Далековато. Дороги там плохие. Да. Миңа шалтыраттылар, мен приемда утыра идем. Миңа башта Рәмис шалтыратты. Аннары ниндер таныш түгел номер. Мен куркып киттем, нәрсәдер булган дип. Өйтә, можно я возьму трубку, пожалуйста? Бери дер. Алдым, Тотар радиосынан. Эфирга чыгабыз. Өйтә, мен бит сөйләшә алмыйм, приемда. Яра, ирегезнең номерын бирегез. Рәмискә әйткәннәр, син Мишель, син эфирга. Мин дә Мишель. Әни Мишель инде. Әти Мишель түгел. Син яхшы күчкән иде. Сөйләшүдә сизелә. Көндүн Мишель телендә бит. Теге булай сөйләшәсең инде, аңламыйлар. Шуңа күрә. Белән сөйләшсәң. Сәлам, Ильяс. Кая барабыз? Сити центрга барабыз. Бу безнең Тотар такси паркының партнеры, такси барабыз кебек яңгырый шулай бит. Әйдәгез, утырдык һәм хәрәкәт итәбез алга таба. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма. Айванга инде шундый кисез булган пассажир лекән дип без инде шаны фалап, кадәгатьләр аңа йөрсәң кодлар итә, дуслар, сездән дә алдагы минутларда без шалтыратулар көтеп калырбыз. Тотар такси паркы бүген төнге 10-га кадәр эшләячәк. Айванга синең белән дә сау булашабыз. Рәхмәт, Алиса. Тиздән кайтып җитербез, көтеп торыгыз. Һәм такси парк янәдән Казан шәһәрләре буенча үз хезмәтен күрсәтер, файдаланырсыз. Рәхим итегез. Яра, Айван белән сау булашсак, шуңа күрә дуслар, сездә безгә шалтыратырга әзер торыгыз көнне 10-да бүген Тотар такси паркы. Алло. Алло. Илдар, ишеттеңме? Илдар, вакыт юк, яма тыңла дальше. Все, пока. Такси паркының чираттагы бәхетле клиенткасы үз маршруты буенча кайтып җитте. Ни хәлләрен бар, гүзәл? Ярый, әйбәт, миңа бик ошады. Мине тиз генә шушы вакыт арасында бардылар да, кайтып та җиткерделәр. Бик зур рәхмәт аларга. Нас бак, без сезнең җырларыгызны һәр вакытта яратып тыңлыйбыз. Ой, рәхмәт, Миләүшә. Диапазон. Күңелгә ятыш җыры, бу дөнья куласа. Бәлки җырлап алырбыз бергә. Бергә җырлап алыйк. Бу дөнья куласа, әйләнә дә бер баса. Дөнья зары мәңге бетмәс, җырлап яшик ишмаса. Бу дөнья куласа, әйләнә дә бер баса. Дөнья зары мәңге бетмәс, җырлап яшик ишмаса. Ай, молодец. Улларыгыз ничек киләләр? Улар Аллаһка шөкер, сәләр. Сәләр инәләр. Ашатып пешереп торсаң. Күптән йөрисезме рулдә? 10 елдан артык. Молодцы. Бик генә еллар. Бүтән үзем торганга 2 ел була менә. 20 дә машина алып. Җәйбәт инде. Турыга чыгып китәбез хәзер. Турыга. Әйе. 20 дә машина алып, булай инде ләккәндә генә эләгәдер машина. Икегезгә бер машинада. Икебезгә бер хәзер аңа менә июньдә уже 2 ел булган алдык та, уже мин аерым, ул аерым йөри. Чыгабыз әкренге монда юл начар. Чык. Стоп! Застряла. Подожди. Утырып тор. Ничего. Кайменең аварийкасы. Мен шундый рак шулай. Белмәй машина битәр алышым. Үзегезне түгел. Бу нидән кебек. Мин укып бетергәчтен 1 ел монда квартира сымайтып яшәдем. Ул вакытта Мондый җайсыз җир бу. Ул вакытта шулайдыр. Транспортта йөрмидиләр. Без элек Мавлютовда яшәдек. Мавлютовдан шушында безгә сус ипотека квартира бирделәр дә без монда күчтек.
70 жылны мен наверное мен айтам, мен я қалам, я өлем дедім. Сіз мені видеоға да түсірдіңіз. Біз сізді видеоға түсірдік. Иә. Фотоға да түсірдік. Фотоға да түсірді. Бұл мен қоя боламсың? Интернетта, боласыз қазір. Контактта да бар, Одноклассникта да бар мен. Инстаграмда да бар. Отырырға басып жетем онда. Жетем ақып келемей, телефонда кірдің шықтың қазір тізгіне. Қоя болса да, үйде де жетішеміз, ошарға пішірген арада дағы, бұлай тіп тірсек білен сүртіп болса да. Оға бет қазір телефондар жайлы, бұлай ғана. Оңайлы бек. Навигатор бойынша, әттігі шын таксистлар кебек, навигатор бойынша барабыз енді біз. Вообще барабыз. Барабыз. Отырып барабыз. Барабыз, yazып барабыз, яздырып барабыз. Автобус полосасына кірмеуіміз сұрала, вдруг камера болырда бізді түшіріп дегенде штраф жіберілер. Барап боларбыз. Барап болабыз онда. Ринат әфәнді әзірік сөйлешіп алабыз, имам. Нешек сіз татар радиосын тыңдайсыз ма, жоқ ма, яратасыз ма татар жырларын? Татар радиосын иртә белән үк сәгать 7-дән үк тыңлыйбыз. Так, уян татар җиден Уян татардан шуның белән уянабыз. Специально шундай махсус будильник сәгать алып куйдык инде. Шул радио кушыла. Радио кушыла сразу инде. Сәгать 7-дә. И шуннан бирле анарысын чыгып китәбез, машинада тыңлыйбыз инде. Көн дәвамында димәк татар радиосын тыңлыйбыз. Әйбәт, хәерле Австралия тапшырын тыңлаганыз бармы? Тыңлыйбыз. Һәр вакыт шалтыратабыз да, шалтыраткан да бар. Шын. Эшен. Менә бит, бу бит тагын да мотор булды бит әле, бик көтелмәгән. Бик яратабыз ул хәерле Австралияны тоже. Ярар, рәхмәт. Тырышабыз инде, кергән алып барабыз. Тагын нинди тапшыру, яраткан тапшыруларыгыз нинди? Барлык тапшыруларда яратам. Бармы бер шундай татар радиосына бер корректировка кертерлек киңәшләрегез? Нәрсә булырга тиеш, я булмаса нәрсә булмаска тиеш сезнең уйлавыгыз буенча? Юк, барсы да ошый. Барсы да ошый. Алай бер нәрсә үзгәртәсе килгән әйбер юк. Җырлар матур, төрлесе бар. Кирәк икән. Сездә бар. Кирәк икән. Күңелсездә бар. Күңеллесе дә, күңелсездәген төрле җырларны теге сайлап куялар. Ул яктан тоже теге бик. Ну, яхшы инде. Мен менә беренче сорауны бирим әле. Ничек такси чыгыр идеме миннән, юк икән? Пока что айта алмайм, потому что урынга барып җитмәгән әле. А пока что как вы, менчик семейне каршыладың, миңа бик шаты. Бүтән таксистлар да мәшәй каршылый. Гомумән менә таксистлар белән. Күп йөрим таксистлар белән. Бигрәк тә миңа таксины еш чакыртасың. Да, потому что эшкә күп йоклыйсы килә, тизрәк барып җитәсе килә дигәндәй. Күбрәк барабыз дигәне, таксины мине вызывает. Барабыз дип атала, Кызык, милли татар саф телендәге исемле такси барлыкка килгән, минем GPS-система активна. Татар радиосы белән атлыйбыз Пархауска таба. Гомумән менә татар радиосын ништа булсын? Әлбәттә, ял көннәрендә уга кайткачыннан вообще сүндереп тә утырмыйбыз без. Ошарга пешәме мин, ни җыштыраммы? Татар радиосы белән бергә. Менә татар радиосының кайсы тапшыруларын бик яратып тыңлыйсыз. Анда менә кызык тапшырулар. Гөлназ Сафарова алып бара. Бергә бер дигән тапшырудан эштә, конечно, тырышам тыңларга, наушниклы булса да, чөнки бик файдалы киңәшләр бирәләр. Күп кешеләр киләләр, шунысы шул миңа. Андары хатлайн тапшыру бик каты шуны, потому что үземдә сәламнәр юллыйм, туган көннәр белән котлыйм, якыннарны сөендерәм. Güzel, biz rəhmət sizə gəldik. Şu maşına oturub Parxauska kəlgəniz üçün rəhmət Tatar radiosunə seni күргән бик шат идем. Мәсәк кичкенә визитка барабыз таксине. Татар радиосы сезгә бик зур рәхмәт һәм Гөлназ сиңа. Рәхмәт. Әйдәк. Татар радиосы һәм такси барабыз 22 март таксистлар көне уңаеннан тәкъдим итә.